Ан хадимин линнаби саллаллаһу алейхи ва саллям раджулун ау имраатун. Пәйгамбәребезнең хезмәтчесеннән хәбәр ителә бу хәдис. Ягъни ир кеше булганмы, ул хатын-кыз булганмы, монда билгеле түгел. Кал, бу хезмәтче әйтә, Кана мимма якулу лил хадими алака хаҗатун. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хезмәтчеләрен очраткачтын, аларга нинди сорау бирә торган? Синең белән синең белән йомышың бармы миңа карата? Ягъни нинди нәрсә мин сиңа эшли алам? Нинди яхшылык мин сиңа эшли алам? Аңлыйсызмы? Бу сүзләрнең мәгънәсе. Кала хатта кана зата яумин фақала я Расулаллах хаҗати. Һәм бу кеше әйтә, һәм көннәрдән бер көнне хезмәтчеләрнең берсе әйтә, шулай пәйгамбәребез шулай сорагач инде, синең йомышың бармы дип, әй Аллаһның илчесе, минем йомышым бар. Минем бер йомышым бар. Дип әйтә инде бу хезмәтче. Кал, ва ма хаҗатук? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сорый, нинди йомышың бар? Кала, хаҗати ан ташфаа ли яумал кыямати. Ан ташфаа ли яумал кыямати. Минем хаҗәтем ди кыямәт көнендә миңа шәфәгатьче булуың. Ягъни кыямәт көнендә миңа шәфәгатьче булуыңны телим дип әйтә бу хезмәтче. Кал, ва ман даллака аля хаза? Кала рабби. Шуннан соң пәйгамбәребез сорый, кем сиңа моны өйрәтте? Мондый сорау бирә, кем сине өйрәтте дип. Бу кеше әйтә, Раббым ди. Кал, әмма ла фәагни би кәсрати суҗуд. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ярар Айсан ди. Бу очракта миңа күп тапкыр сәҗдә кылуың белән булыш ди. Күп тапкыр сәҗдә кылуың белән миңа булыш. Ягъни бу дөньяда сәҗдә күбрәк кыл һәм иншалла мин сиңа э, ягъни шәфәгатьче булырмын, син миңа шуның белән булышырсың, мин шуның э, шуның аркасында сиңа шәфәгать кыла алырмын дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Күп сәҗдә кылуның мәгънәсе ягъни күбрәк намаз укы. Күбрәк намаз укы. Фарыз намазлар һәм инде әлбәттә нәфил намазлары. Монда да пәйгамбәребезнең күркәм холкы. Ягъни гел кәнә, ягъни кәнә сүзе араб телендә гелне аңлата, гел. Кой нинди чирак, ягъни гел ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм гел хезмәтчеләре кырына үткәндә шундый сорау бирә торган. Әләкә хаҗа? Синең берәр йомышың бармы? Уйлап карыйсызмы? Хезмәтчеләренә, хезмәтчеләренә. Кайсыбыз бүген хезмәтчеләренә шундый сорау бирә? Мәсәлән, берәр кеше э, анда директор булып эшлидер. Директор ниндидер аның үзенең э, фирмасы бар. Менә э, сорау биреп кара, син менә кергәндә хезмәтчеләреңнән шулай сорыйсыңмы? Синең берәр йомышың бармы дип. Мин сиңа берәр белән булыша аламмы? Синең берәр соравың бармы миңа? Әгәр шулай эшли башласа берәр җитәкче, аны күпмедер вакыттан аның хезмәтчеләре ярата башлаячак. Аның хезмәтчеләре ярата башлаячак, чөнки бу күркәм холык чагылышы. Ягъни туганнарың, мәсәлән, туганнарың, хәтта мәсәлән, без әйтәбез, күп хәдисләр алдык, туганлык җебен ныгыту турында. Туганлык җебен ныгыту турында. Әгәр кимендә атнага бер тапкыр туганнарыңа шалтыратып сорасаң, ничек хәлләрегез? Сезгә берәр нәрсә эшли аламмы? Берәр нәрсә белән булыша аламмы сезгә? Шулай дип әйтсәң, туганнарының күңеле булачак. Туганнарының күңеле булачак, дусларыңның күңеле булачак, күршеләреңнең күңеле булачак. Һәм бу күркәм холык чагылышыннан. Бу безнең динебез. Менә бу безнең динебез. Пәйгамбәребез менә шушындый дин белән килде. Ягъни күркәм холык, туганлык җебен ныгыту. Кешеләргә нинди генә дәрәҗәдә булмасын, баймы ул, хәерчеме, барысына да бер тигез иттереп, барысына да булышу. Менә бу ислам дине. Ә бүген бездә безгә телевизордан күрсәткән анда кешеләрне үтерү, э, шартлату бу ислам дине түгел. Бу ислам диненә ялган ялу. Бу ислам диненә ялган э, ягу. Шулай ук бу хәдистә сәхабәләрнең максатлары. Сәхаб хезмәтче ул сәхабә, шулай бит инде. Пәйгамбәребезнең сәхабәсе. Максатлары, ягъни аларның теләкләре бу дөньяда булмаган, аларның теләкләре ахирәттә булган. Мәсәлән, ул бит инде хезмәтче булгач, аның димәк акчасы юк. Ул бит бай кеше түгел. Ул пәйгамбәрдән акча сорый ала идеме? Сорый ала иде. Башка нәрсә сорый ала идеме? Ала иде. Ләкин ул нәрсә сорады? Ахирәтне сорады. Бу дөнья, бу дөньяны түгел, ә ахирәтне сорады.